Кешеләргә зыян китерми генә бизнес-икътисадны алып бару. Хәләл индустрия бүген нинди үсеш алган? Хәләл стандартлар дин белән бәйлеме? Эфирда Таяну нуктасы тапшыруы, студияда Алмаз Гафиятов исәнмесез. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар, без бүген онлайн режимда эшлибез, әңгәмәдәшләр Skype аша элемтәдә. Сезне барыгызны да сәламлыйбыз. Булат әфәнде, иң элек хәләл икътисад, хәләл экономика дигәндә без нәрсәне күз алдында тотабыз? Шул хакта башласак иде. Хәерле кичләр, барыгызга да хәләл икътисад дип әйткәндә, дөресен әйткәндә бу дөресрәк була ислам икътисады, ислам экономикасы дип әйтергә. Чөнки хәләл дигән сүз ул исламда рөхсәт ителгән дигән сүз. Харамга каршы килә торган теге. Бер яктан харам, ул тыелган, ярамый торган нәрсә, икенче яктан хәләл, ул рөхсәт ителгән нәрсә. Шуңа экономиканы ислам карашында ул теге ислам экономикасы дип әйтү дөресрәк. Хәләл экономика гына түгел. Чөнки ислам экономикасы ул нәрсә, ул менә ислам килгән диндәге бер тормышның бер өлеше. Чөнки без менә торганда безнең гыйбадәтләребез бар, ягъни безнең муамәләләребез без Аллаһ Тәала белән, безнең теге Раббыбыз белән, кешеләр белән муамәләләребез бар. Ул муамәләләр өйләнү, теге никахлашу, башка муамәләләр, җинаят муамәләләр бар һәм дә икътисади муамәләләр бар. Менә шул икътисади муамәләләрне усуллары исламда аерым булып килә. Бу ислам икътисады нәрсә дигән сүз, ул менә шул кешеләр үз арасындагы булган муамәләләрне, акча муамәләләрен, теге мал муамәләләрен ислам усулларында алып бару. Инде бу усуллар булай караганда теге 3 усул бар. Ул гаделсезлек, зулм дигән нәрсәне тыю. Икенчесе ул риба дигән нәрсә, ростовщичество урысча әйткәндә тыю. Һәм дә өченчесе ул ахыры билгеле булмау, гарар дип атала ул гарәп телендә, шул нәрсәләрне тыюдан тора. Менә шул 3 нәрсә бездә, менә ул нәрсәләр тыела, калганнары бу теге рамкаларда бөтенесе рөхсәт ителә. Сез бик дөрес әйттегез, менә монда бүлеп куеп. Булат әфәнде, бик дөрес әйттегез. Ислам икътисады һәм хәләл дигән сүзне. Чөнки хәләл дигән сүзне хәзер инде уңда да сулда да кем куллана ала, шул куллана башлады кебек. Фаил, менә шул уңайдан хәләл сүзе нәрсә дигәнне аңлата. Күпләр әле аңлап та бетерми. Ни өчен кайбер шул продукцияләрдә, эшчәнлектә, индустриядә гомумән хәләл сүзен кулланалар икән. Менә шуңа аңлатма биреп китсәк иде. Бу сүз дөрестән дә беренчедән хәерле кич саулармыз. Ассаламу алейкум, хөрмәтле тамашачылар, мөхтәрәм хезмәттәшләрем. Хәләл сүзе инде ул халык телендә гади генә итеп аңлатканда Аллаһ Тәгалә тарафыннан рөхсәт ителгән безгә. Менә бит без һәр нәрсәне кулланганда аның инструкциясе бар, шулай бит инде. Безнең адәм баласы өчен ул инструкция Коръән Кәрим. Һәм шушы Коръән Кәримдә хәләл ул инде безнең организмыбызга зыян салмый торган, анда аятлар, анда аңлатмалар, барсы да ачык итеп аңлатылган. Менә минем бер танышым бар, шундый гади генә әйтеп аңлатканда, аның машинасы бик кыйммәт, һәм аңа әйткәннәр, менә син шул бер заправкага барып кына бензин салсаң, синең машинаңа гарантия кала дигәннәр. Әгәр башка заправкага барасаң, синең анда двигателеңа да, башка җиһазларына да гарантия булмый, һәм алай-болай ватылса инде без төзәтә алмыйбыз синең бик кыйммәтле машинаңны дигәннәр. Менә әлеге заправка, димәк, әлеге машина өчен бара, андагы бензин, андагы ягулык, инде без организмыбыз шулай ук ризык кулланабыз, һәм безнең шул кыйммәтле машинадан да бик күп тапкырлар кыйммәт булган үзебезнең тәнебез Аллаһ Тәгалә тарафыннан әманәт итеп бирелгән безгә, шушы гәүдә безгә ризык, ул әлбәттә Аллаһ Тәгалә тарафыннан хәләл итеп безгә бирелгән. Әгәр инде без хәрәмне кулланабыз икән, безнең шушы организмыбыз эштән чыгарга мөмкин. Һәм без үзебезне ахирәттә дә, дөньялыкта да бәхетле, җәннәтле итәсебез килсә, хәләлне дә, хәрәмне дә өйрәнергә тиешбез. Чөнки без бит бу дөньяга сынау өчен яратылганбыз, сыналганда һәм акыл нигъмәте белән бүләкләнгәнбез. Шуңа күрә дә менә шушы Аллаһ Тәгалә безгә бүләк итеп биргән акылыбызны эшкә җигеп, Коръәнне өйрәнеп, хәдисләрне өйрәнеп, һәм безгә акыл ияләренең, чөнки тормыш гел алга бара бит инде, үзгәрешләр керә, ниндидер яңа кыйммәтләр, яңа безнең тормышыбызга үтеп керә, ризык җитештерүдә булсынмы, башка өлкәләрдә булсынмы, технологияләр гел алга бара. Шуңа күрә без инде үзебезнең бу өлкәдәге белемебезне даими тулыландырып,
һәм акыл ияләренең шушы фикх һәм башка гыйлемнәрдән чыгып, шәригать кануннарынан чыгып, шушы эшләрне алып барырга тиешбез. Белем турында әле без алга таба сөйләшербез. Солтан, сезнең бизнесыгыз дип әйтик, сезнең юнәлешегез нәкъ менә хәләл өлкәсе, хәләл индустрия белән бәйле дип әйтик. Менә сез аңлатып китсәгез иде, сезнең өчен төп принциплар нинди, ни өчен моңа алынырга булдыгыз һәм гомумән хәләл бизнес төзү безнең бүгенге шартларда, бүгенге вазгыятьтә нинди өстенлекләре бар, аның нинди авырлыклары бар? Барыгызга да сәлам. Абыйларга да сәлам. Булат хәзрәтен дә бик әйбәт беләм. Мин инде бизнесны башлаганда, мин баштан бит теге нефть юнәлешендә эшләгән идем, геолог булып Сауд Арабстанда, һәм шунда ничектер менә күз алдына китереп безнең илебезне, безнең Татарстанны хәләл ризыгы булмавы бик каты кайгыртты мине. Шуңа күрә теге һәрбер кайту белән күрәбез шушы авыр хәлне теге. Узбекский кафелар бар теге, төрек кафелары бар ул вакытта бик күп. Татар хәләл ризыгы, анда бик сирәк югы дисәң дә була. Шуңа күрә шул проблема ничектер күңелгә ятып, ничектер кайгыртып инде безне шул түбәтәйне башларга ничектер Аллаһ Тәала китерде инде шушы эшкә, һәм менә мин аннан киткәндә, мин хәзрәтләр белән сөйләшкән идем, аларга әйттем, менә минем ният, менә безнең татарларның хәләл, татарларның милли ризыгын хәләлләштереп, менә матур сыйфатларын, ничектер алга таба күрсәтеп, алга таба чыгарып, кешеләргә җиткерергә дип инде. Һәм инде ул теге без аны уйлаганда, фикерләгәндә, ничектер аны тулысынча аңламаганбыз, әле теге белеп бетермәгәнбез, һәм инде эшли башлагач, әкрен генә менә бу елны безгә 7 яшь булачак безнең компаниябызга. Һәм инде әкрен генә белем алып, аңлый башладык нәрсә икән. Нинди ачышлар ясадыгыз үзегез өчен? Менә белмәй идек дисез. Менә гади аңлатып карасам, ничектер гади иттереп, менә без бизнес дигәндә, я эшмәкәрлек дигәндә, безнең ике әйбер бар. Син я берәр сервис, берәр услуга, берәр продукт оештырасың. Менә безгә килгәндә ул татар милли ризыклары әйбәт. Анда эшпишмаклар, бәлешләр, ашлар. Икенче ягыннан ул менә бизнеска караганда бер яктан продукт, икенче яктан кеше. Синең сотрудникларың бар, синең инвесторларың бар, синең нарсын сатып алучыларың бар, ашаучыларың бар. Һәм менә продуктка килгәндә синең бөтен процессларың, технологический процессларың, менә син продуктны оештырасың, эшпишмакны аласың, эшпишмакны пешерәсең, синең анда сырьең керә, синең ниндидер технологияң бар. Менә шушы сырье ягыннан, ризыклар ягыннан һәм технология ягыннан син эшләргә тиеш шәригать буенча. Сырьега килсәк, ул анда дуңгыз булмавы һәм теге аракының ниләре, өлешләре булмавы әйбәт, һәм инде мертвечина диябез әйбәт. Анарсын технология буенча караганда, анда опять-таки үзенең ниләре бар, үзенең шартлары бар, ул билгеләнә инде хәләл комитет белән дә һәм Роспотребнадзор белән билгеләнә, һәм инде үзебез теге чисталык ягыннан ир белән хатыннарның теге бик каты берсе белән теге якын килешеп теге бәрелешеп йөрмәве әйбәт. Дин үзенчәлекләре турында әле без Солтан сөйләшербез алга таба. Без Булат әфәндегә сүз бирик әле. Булат әфәнде, менә шикләр куя. Ул бит инде икътисад дигәндә, шул эшчәнлек, индустрия дигәндә барыбер бер эшчәнлек икенчесеннән башка яши алмый. Барыбер тормыш дәврендә дип әйтик инде, эшләү дәврендә бер юнәлеш башкасы белән инде ничектер бер адымда атларга тиеш, бергә эшләргә тиеш. Менә хәләлнең һәм сез әйткәнчә ислам икътисадының шикләре куя аның. Кайчан менә сез әгәр дә инде юк, бу чыннан да ислам икътисадына туры килми, бу мәсәлән хәләл юнәлеш буенча алып барылмый дигән фикергә киләсез. Менә шикләр куя һәм ничек алып барырга монда эшчәнлекне? Biraz bunu başta teki halal iktisadının torusunda biraz gına aytib öteyim indi. Mene başta min tanıştırmakçıydım iktisad, halal İslam iktisad diyen narsa, diyen sözlerini indi. Mene gadi iktisadını okusağız, yaki nindigine iktisadını okumasak, kitapların indi. Andalen sadiler iktisadı ol, şikli bulgan bizden bizge birilgen
нәрсәләрне файдалану шиксез безнең булган теләкләргә ничектер кулланырга кирәк, шулай бит. Бу икътисадның иң зур мәсьәләсе, проблемасы. Аны ничектер шишергә кирәк. Ислам дине дә аны таный. Чөнки менә безгә бирелгән нәрсәләрне шикле булуын без күрәбез барыбызда. Шиксез кайбер галимнәр әйткән була, ул шиксез юк, шиксез түгел, без күрәбез. Менә җирдә шикле, суда шикле, хәтта менә пәйгамбәрбез син елга янында торсаң да суны исраф итмә дип өйрәткән безне. Бу бит суны шикле булуына ничектер дәлилләп күрсәтеп тора безгә. Шуңа ислам икътисады бу мәсьәләне таный, бу мәсьәләндә ничектер шишергә үзенең хәлен, үзенең усулларын, кагыйдәләрен бирә. Иң беренчедән караганда бу кагыйдәләр ике төрле була. Беренчесе ул әдәби яки ничектер үз кеше үзен тәрбияләү усуллары, шундый кагыйдәләр. Чөнки менә әгәр дә без гади икътисадны алсак, алар әйтәләр, менә икътисадда шундый эшләргә кирәк, процент ставканы күтәрергә кирәк, яки акчаны күбрәк таратырга кирәк, шундый нәрсәләрне өйрәтәләр. Ләкин кешенең үзенең үз тотышын кагыйдәләрен бирмиләр. Сарф итмәү, исраф итмәү, исраф итмәү, кайбер нәрсәләрне үзеңнән тыю, шундый нәрсәләрне үзеңне тәрбияләү, нәфсеңне тәрбияләү дигән нәрсәләр хәзер ишетелә башлады инде ул. Ләкин электән икътисади китапларда ул юк. Ислам динендә алай түгел. Ислам дине иң беренчедән син үзеңнең нәфсеңне тәрбияләргә тиешсең дип өйрәтә. Ә менә шикләр кая уза? Гафу итегез, Булат әфәнде, бу хакта без рекламадан сөйләшербез. Татарстан Яңа Гасыр телеканалында таяну ноктасы тапшыруы, хәләл индустрия, хәләл экономика, икътисад турында сөйләшәбез. Реклама киткәнчә сорау биргән идек, Булат әфәнде. Менә шуннан да шикләр кая дип, бер мәсәлән юнәлеш һәм бер әгәр дә инде бу очракта хәләл индустрия белән икенчесе киселешмәсен өчен, бәлки анда ниндидер проблемалар килеп чыкмасын өчен нәрсә эшләргә, менә шул хакта да сөйләсәк иде. Юк, без карагыз, ислам дине ул бүлеп тормый. Хәләл индустриясы, харам юк, ислам динендә харам индустриясы булырга тиеш түгел. Әгәр дә без ислам икътисадындан карыйбыз икән, бездә хәләл индустрия дигән нәрсә, харам индустрия дигән нәрсә булырга тиеш түгел гомумән, бөтенләй. Ләкин хәзерге менә без булган рәвештә, без Россия өлкәсендә торабыз икән, мондый хәлдә нәрсә эшләргә дип әйтәбез инде. Менә монда бу башка мәсьәлә. Монда инде күбрәк фикъ китапларында гарәп телендә акаллият дип атала, ул ислам динендә тора торган кешеләр әзрәк булса, ул хәлдә ничегрә үзләрен алар торга тиеш, нинди нәрсәләр аларга хәләл була, нинди нәрсәләргә харам була дигән мәсьәләләргә кагылабыз. Инде менә баштан ук әйттем мин, риба дигән нәрсә ул гомумән харам булып тора. Процент кредитны процентка алып, хәләл кафесын ачу дөрес булмый. Чөнки менә харам дигән нәрсәгә караганда, харам ул менә Султан әйтеп үтте, дуңгыз булмавы, исерт кешеләр булмавы, аннары ислам динендә үләксә дип санала торган итләр булмавы, ул бөтенесе ул харам. Ләкин ул затан харам дип атала. Ул үзе харам булган нәрсә. Ләкин харам дигән нәрсә бар, сәбәбе өчен булган харам нәрсәләр. Сез шул хакта бара бит. Бик дөрес әйтәсез. Күрше авылдан урлап китереп, бисмилла Аллаһу акбар дип суйсам, ул сарык ите хәләл буламы? Урлап китерелгән ит. Ул беренчектә хәләл була алмый. Һәм моны тикшереп тә булмый. Проблема да шунадыр, Фаил. Менә әгәр дә мондый шартларда дип әйтәбез, бүген чыннан да тормыш шундый, инде кемдер акча артыннан куып, нәкъ менә бу ярамаган һәм тыелган өлешкә дә керергә мөмкин бит әле. Менә монда ишекләрне аңлатырга кирәктер инде. Менә тормыш мисалында дип әйтик инде, сез бит инде журналист буларак та, күп кенә күзәтүләр алып барган кеше буларак та, шушы юнәлеш дин өлкәсендә дә инде белемегез бар. Менә шул хакта аңлатып китсәгез иде. Ничек тикшерергә, ничек алданмаска һәм ничек
кешегә бары тик ышаныч ярдәмендә генә әлеге кануннарга туры килерлек эшчәнлек алып барырга кирәкме? Чөнки хәләл дигән язу бөтен җирдә булырга мөмкин ул. Һәм аның белән ничектер барыбер кеше тикшереп тә йөрми бит инде. Хәләл юнәлеш буенча алынганмы? Ул кеше изге ният белән башкарганмы, моны юкмы? Чөнки бүген инде яшерен батырын түгел, барыбер шикләр ничектер югала бара кебек. Бу юнәлештә әйтәсем килә, Пәйгамбәребезнең шиктән ерак булыгыз дигән хәдисен, әгәр инде нәрсәдә булса сатып алганда яме, нәрсәдә булса син кулланганда нидер күңелеңдә шик бар икән, бу әйберне, бу эшне, бу гамәлне калдырып тору хәерле булыр яме. Бу өлкәдә мин инде әйткән идем әйтәме, белемне һәм шушы өлкәдәге мәгълүматны һәр даим үз өстендә эшләп, нәфесең өстендә, акылың өстендә һәм башка мәсьәләләр кайлардан чын барлыкка ия булырга мөмкин, чын хакыйкатьне табарга мөмкин, шул юнәлештә эзләнү алып барырга кирәк. Шикләр дигәннән монда инде кешенең бары тик үзенең нәфесе генә ниндидер үзенең мөмкинлекләре, потребностьлары дип әйтик инде шик була ала яме. Кешенең чөнки нәфесе кешенең карнын туфраккана тутыра ала дигән бит шундый хәдистә бар. Шуңа күрә һәр нәрсәдә үзеңне акыл белән менә мин чагыштырыр өчен генә әйтәсе килә, Аллаһ Тәгалә безгә 4 айда 10 көн чагында ана карнында чагында безнең тәкъдиребезне, безнең ризыгыбызны биргән икән, ул анда 2 ишек калдырган, менә хәлал ишек дип алсак, аларның хәрәмендә калдырган, безнең ризыгыбыз артмый да, кимеми дә, ул инде безнең тамчысына кадәр билгеле. Әгәр без шул акылыбызны Аллаһ Тәгаләнең Коръән Кәримендә, хәдисләрендә, Пәйгамбәребезнең бөтенесе ачык итеп аңлатылган, шуларны өйрәнеп, шуларны тулыландырып, бары тик хәлал ишектән генә, хәлал менә савыттан гына киреп үзебезнең ризыгыбызны алабыз икән, бу юнәлештә инде бәхет ачкычлары ике дөньяда да ачыла итүемчә. Һәм Аллаһ Тәгалә үзе ярдәм итә ул. Әгәр синең ниятеңә карап, монда инде Булат хәзрәт тә, Булат әфәнде дә әйткән иде, ниятеңә карап бирелә. Менә безнең ниятебездән дә тора. Без нинди ният белән яшибез бу тормышта? Шушы хәләлне, хәрәмне аерырга телибез икән, белем алырга телибез икән, бу юнәлештә үзебезне даими контрольдә тотабыз икән, Аллаһ Тәгаләнең хикмәтләрен, аның бәрәкәтен, безнең тормышыбызга тынычлыкны, иминлекне үзе ачачак. Менә бүгенге көндәге әлеге пандемия, әлеге авырлыкларны без уйлап карамыйбыз, кайчан бетәр инде, кайчан маскаларны салып атарбыз инде дип йөрибез әйеме. Менә аның төп сәбәбен дә уйлап караганда, бәлки безнең шушы, бәлки генә түгел, ул дөрестән дә шулай инде. Аллаһ Тәгаләнең кануннарын үтәмәбезгә, аны инде күрәләтә, белә торып безгә белем биргән Аллаһ Тәгалә, акыл нимәте, шуны файдаланмыйча әйеме, шуны бузуыбыз, шуны җимерүебез сәбәпле түгелмени? Ул шулай дөрестән дә. Шуңа күрә инде бу юнәлештә менә һәр даим мөмкин кадәр мәгълүмат, мөмкин кадәр шулай киңәшләшеп, мөмкин кадәр шулай безнең акыл ияләре белән фикерләшеп эшләүебез сорала. Димәк, монда әле ниндидер физик якка караганда ният беренче планга чыгамы? Солтан, син килешәсеңме әле бу фикер белән? Чөнки нияттән дә күбәйеп тора. Кешенең инде намусына бәйле менә бу шулай әлеге юнәлешләр дип әйтик. Бу фикергә ниндирәк мөнәсәбәттә икән син? Монда инде недедер бүтән фикер юк, чөнки безнең пәйгамбәребездән безгә җиткән бик белгеләнгән хәдисен барыбыз да беләбез. Һәрбер эш ният буенча Аллаһ Тәгалә белән карала, безнең йөрәгебез буенча. Аллаһ Тәгалә безнең йөрәкләребезгә генә карап, безгә ничек әйтик инде, тегесенме, монсынмы билгели. Шуңа күрә алай да зур ният, әйбәт ният белән начар эшне эшләргә барыбер ярамый. Монда барыбер Булат хәзрәт әйткән кануннарын белергә кирәк. Ризык ягыннан да нарсын кеше белән мөгамәләтен дөрес төзергә кирәк. Һәрбер кешенең безнең эшләвебездә нинди бизнес булса да хагы бар. Инвесторның хагы бар. Кеше килә сиңа сатып алырга, аның хагы бар. Эшләүче синдә эшли компанияңда, аның хагы бар. Һәм инде безнең менә шушындый әйтик иң мөһим эшебез, безнең сезнең белән барыбызның да үзебезнең эшебездә, ул бөтенесенең хагын дөрес үтеп, үзебезнең дә хагыбызны дөрес үтеп, Аллаһ Тәгалә алдында хагыбызны дөрес үтеп, дөрес ниятләп эшне булдыру. Шул инде ул шул хәлал экономикасы, хәлал бизнес булыр дип без аны шулай таныйбыз инде. Шуңа күрә ният һәм дөрес гамәл пәйгамбәребез белән өйрәткәнчә, Коръән Кәримдә безгә Аллаһ Тәгалә җиткергәнчә, менә шулай
гомерне эшне шулай төзергә кирәк. Ләкин гади элементар менә бу көнкүрештәге мәсьәләләрдә дә аңлап булмый бит әле. Фаил, сезгә дә бу күбрәк сорау. Менә шулай ук, әгәр дә кибеткә керәләр икән, ни өчен йомыркада хәләл дип язылган дигән сорау туа. Менә шул хакта аңлатып китсәгез иде. Менә хәләл булган йомырка белән хәләл булмаган йомырканың менә инде гади тел белән тамашачылар аңлатып китик әле. Нинди аермасы бар? Инде халык телендә хәтта шундый мәзәктә бар, кибеттә хәләл дигән йомырка сатыла. Бу инде нәрсә? Әтәч белән тавыкны никах укытып, шуннан соң барлыкка килгән йомыркамы инде бу дип тә шулай шаярталар, әйме. Монда инде һәр нәрсәнең дә үзенең хикмәте бар, әйме. Инде шаяруга кайтарып калдырмаска кирәк. Бу дөрестән дә әгәр инде без аның эзлибез икән сәбәбен, хәләл диелгән икән инде, дөрестән дә монда ниндидер хикмәт бар инде, ул юкка гына түгел. Һәм бу өлкәдә безнең әле дөрестән дә белемнәребез җитеп бетмәү. Инде минем хәтта менә Ислам академиясендә журналистлар белән очрашуда да бу мәсьәлә күтәрелгән иде. Без хәләл дигәч ниндидер бик тар нәрсәне генә аңлыйбыз, әйме. Хәләл инде ул безнең тормыш көнкүрешебез, әйме. Менә шушы үзара мөгамәләләребез. Менә гайбәт сөйлибез икән, бу бит инде харам, шулай бит инде гади генә әйбер. Димәк, безнең ул һәр вакыт янәшәбездә йөрий. Инде йомыркага әйләнеп кайтканда, йомырка булсын өчен бит әле башта тавык булуы кирәк, әйме. Аны ризыкландырырга кирәк, аны тәрбияләргә кирәк, әйме. Ул тавыкны нинди ризык белән тукландыралар? Хәзер бит инде бөтен нәрсә оптимизация, бөтен нәрсә арзан гына, бөтен калдык пыстыклардан да ризык җитештерәләр. Алар арасында булырга мөмкин Аллаһ Тәгалә тарафыннан тыелган шул ук дуңгыз сөякләрдә булырга мөмкин, әйме. Кыргый җанварлар сөякләрдә булырга мөмкин. Кан, бугаз каны шулай Аллаһ Тәгаләнең Коръәне тарафыннан тыелган, әйме. Хәзер переработкага теге җитештерү бит инде нәрсә, макулатурасы да, батареяларда бөтен нәрсә кабаттан җитештерелә, әйме. Һәм ризыклар да кызганычка каршы, һәм инде әлбәттә мондай түбән ризыклар алар хайваннарга тотыла инде әлбәттә беренче чиратта. Ләкин менә андый ризыклар да шулай ук тыелган, андый ризыклар кулланган хайваннарның шулай ук итләре дә һәм гомумән алардан чыккан инде шулай ук продукция да харам санала. Булат әфәнде, инде безнең вакыт төгәлләнә, беренче тапшыруның. Әгәр дә сез аңлатып китсәгез менә шулай тагын бер төшенчәгә, чөнки күпләр әле соңгы вакытта шул челтәрле бизнеслар кирип китте хәзер. Кешене ничектер алдау максатыннан акча эшләү юнәлешләренә дә хәләл сертификатын табалар да ничектер эләктерәләр дә, һәм шул юнәлештә дә безнең барысы да менә бу ислам кануннарына туры килә, без хәләл акча эшлибез дигән шундыйрак теге күз буяу да була. Менә бу мәсьәләгә ничек карыйсыз сез? Білесізме, ilgari Совет дәуірінде трамвай троллейбусқа отырғанда, кіші өзі ақша салып, өз-өзіне абонентін ала тұрған еді. Мен хатırlayayım әлі, мен бәләкей вақытта трамвайға отырасың, андай үстінде yazıла тұрған еді. Совіс лучший контролер деген. Мына білесізме, әгер де бұл финанс ішлерін, ішмәкәрлікні мұсылман кішісі алып бара екен, аның үшін хәләл кәсіп итү, хәләл үзенә хәләл ризык табу мөһим икән. Ул вакытта ул үзе эзләячәк, ул үзе ничек үзенә дөрес хәләл итеп ризык табырга ул үзе тырыша, шуңа омтыла. Кайбер кешеләр инде хәзер бүгенге көндә чынлап та мин ишеттем менә теге финиканы барыбыз да беләбез инде. Ул финика имеш, ул финикага мин сертификат биргәнмен дип дигән сүзләр дә булды. Менә үземә мөрәҗәгать иткән кешеләр булды. Булат, син шундый оешмаларга сертификатлар бирдеңме, юкмы? Юк. Бүген көндә күбесе алды. Инде сертификатны алу мәсьәләсендә караганда, чынлап та ул бик зур эш. Баштан карарга кирәк, теге ул менә ул ризык продукты белән генә түгел. Менә килдек икән кафега. Кафеның без каян продукт сырьёсы, менә әйтте безгә Солтан, кая сырьёсы килүе, теге ите калган килүе, башка нәрсәләр каян килүе тикшерде икән, бу хәләл икән, җитте генә түгел. Бүгенге кафеда шулайлар инде. Кафеларда шулайрак. Ләкин экономик теге оешмаларда, финанс оешмаларында алай гына түгел. Анда бит сырьё дигән нәрсә юк. Анда нинди килешүләр, каян акча керүе, бу кергән акча кая эшли, ничек эшли, бөтенесен тикшерергә кирәк. Менә бөтенесен тикшермичә, аңа хәләл дип әйтеп булмый. Һәм дә теге максат дигән нәрсә, ният дигән нәрсәне дә без антурысында да әйтеп үттек. Менә беләсезме, кайбер вакытта ике килешү дә дөрес ислам ягыннан, ләкин аның артында начар максат булса, ул вакытта ул килешүдә харамга әйләнә. Ул менә ислам динендә гыйна дигән нәрсә бар. Мисал өчен без беләбез, акчаны теге процентка бирү дөрес түгел.
nişik anlatıge bu akşanı prosentka birirge yaramıyor, lakin nişik şuluk işini işlerge akşanı prosentka birmişi. Koy bir kilo şu tüzeler, mena min sana bu nesane satam, min sımga, onları satkaş, min sinden anı satıp alam, bir minde 100 sımga rasroçka, sina sımrak akşasını bilesin. Nese bulup çığa, bir şuluk da var, biz anı kuşurmayız da, koyda yatkan bulsa şul yakta yata, lakin biz anı alıp satabız başta, bir beyaga ikinci kıymetrek beyaga satıp alabız. Şuluk anın artından indi kilişu tüzüle. Eye, bunu bir kim de bilmey. Prosenti berut indi, eye. Şundan da emine finans bilim bilen, nakmına dini bilim uzara nişik beylengen, hem kileşekte emine şu İslam ülkesinde finans gramotlılık nişik oktırığa, bu haqda biz sizin bilen birgelikte ikinci ülüşte söyleşiriz. Татарстан Яңа Гасыр телеканалында таяну ноктасы тапшыру, халал индустрия, халал бизнес, иqtisad турында fikir алышабыз. Инде безгә тапшыру икенче өлешендә Марат Садыйков та килеп кушылды. Сәламлибез сезне. Сез инде халал ипотека, ислам ягында менә рөхсәт ителгән шулык төзелеш өлкәсендә булсынмы, ул аннары инде фатирлар белән эшләү булсынмы, менә шул юнәлеш турында тәфсилләбрәк сөйләсәгез иде. Хәерле көн, тамашачылар. Бездән инде Акбарс банкта 2019 елдан бирле ислам ипотекасы дигән программа эшләп килә. Без инде шариғат кануннарына туры китереп, кешеләргә фатир сатабыз бу программа буенча. Инде әгәр дә чагыштырып китсәк, аны обычный стандартный ипотека белән стандартный обычный ипотека вакытында банк үзегез беләсез, ул акча биреп тора инде. Кешеләргә фатир алырга җитмәгән сумманы. Безнең чиратта biz кеше эзләп тапкан фатирны яки башка төрле объектны сатып алабыз, үзебезгә оформлайтабыз и үзебезнең имущество буларак уже безнең клиентларга сатабыз наценка белән. Наценка бәясе ул примерно ставка ипотека ставкалар бәясенә туры килә инде. Шул бер чама. Biz тапшыру менә беренче эшендә сөйләшкән идек, Булат әфәнде. Әгәр дә шул ук менә бу кредитлар алу мәсьәләсе булсынмы, ул анда акчаны биреп ничектер барыбер тур бик үк кануннарга туры килми торган дип әйтик бу очракта мәсьәләләрне. Менә аларны читләтеп ничектер узып буламы? Әле барыбер алар белән очрашырга туры килә һәм инде бизнес алып бару, шул ук юнәлешләрне алып бару авырракмы сезнеңчә? Аларны узып була, дөресен әйткәндә. Менә шул ук менә Акбарсның халал ипотекасында бу мисал булып тора, узып булуын. Ләкин беләсезме, менә ислам дине килгәндә гарәпләрдә риба бик таралган була. Шул ростовщичество дигән нәрсә таралган була. Шунда Аллаһ Тәала аны тыйгач, кайбер мөшрикләр әйтәләр, сатып алу ул бит тә теге риба шикелле. Kur'an'da da Bakara surasında Allah Teala ayta. Allah di müşrikler diye aytalar. Ul bit mesela bir neseni satıp alasın, onları kıymetli kitip satasın. Biz de akşam alabız da istep qaytarıp aluunu sırıyız. Kredit birgende. Allah Teala şuna cevap itip bir ayta. Ve ahallallahu bey'e ve harrama riba. Allah Teala satıp aluunu halal etti. Lakin bu kreditini biru rastafşiçisti. Riba diyen nerseni o haram etti. Şuluk menən bu məsələdə əgər də bank turdan tura akşağına birib kişi özü satıp ala, anın təki özü üstünə məsuliyyət bola, ul akşa aldı, akşa qaytarırğa tiyiş. O vaxtda ul dürüst bulmay. Ul haram bola. Lakin menə bu məsələdə indi Akbars məsələsində qarasaq, alar şınapda satıp ala, ul kvartir alarnıqı bola. Onları satqandan soň ul kvartirini alar, nindidir natsenka bilen satalar. Hem de doговорlarda менә карагыз, әгәр дә бу квартираның ниндидер гаебе килеп чыкса, ул чынлап та Акбарсның инде шул структурасы ул үстендә була, ул җаваплык, мәс'улият. Шуның өчен бу теге кредит бирү түгел. Әгәр дә сез кредит алып бер квартираны сатып алсагыз да, ул квартир кемнекедер булып чыкса, ул квартираны сездән алсалар, ул вакытта сез квартирасыз да, акчасыз да каласыз. Üstünüzde kredit bulup kala. Bu meselede yok. Bu meselede kim sizge sattı, onun üstünde barı bir cevaplık kala. Şunun için alıp satı bilen kredit biru'nun ayırması zor. Şuna Allah Teala birisini halal etti, ikincisini haram etip koydu. Şuna koy bir kişiler eyteler, siz bana İslam'da siz tıyıp durası yok. Biz tıyıp durmayız. Allah Teala bizge bu dünyada her bir nesege
şişu birdi. Mesela nindi gine mesele bulmasa ol bizge başka нәрсе, менә bir нәрсәне харам иткән булса, икенче нәрсәне безгә хәләл итеп бирде. Әгәр дә без үзебез онытылсак. Инде бездә эш алып баруда кайбер авырлыклар бар, ләкин алар бөтенләй шишерлек түгел. Менә шул ук ипотека белән дә мин булай теге biraz булса да катнаштым ул мәсьәләдә. Анда эшләгән минем теге бергә булган коллега аны эшләгән иде. Аны беләбез без. Һәм дә безнең amellerde, finansı amellerde күп мәсьәләләрдә теге законга туры итеп, налоговый кодекска туры итеп, кайбер мәсьәләләрне теге кайбер килешүләрне төзергә туры килә, кайбер авырлыклар була, ләкин барыбер дә Аллага шөкер теге юллары табылып тора. Кайбер вакытта ул безгә бераз теге авыррак була, кыйммәтрәк булып чыга. Ләкин Халел тавыгы да кыйммәтрәк бит инде. Марат әфәнде, еш мөрәҗәгать итә башладылармы моңа? Шул ук менә бу ниндер шартларга кызыксынып, мәлләшеннән дә хәзер кешеләр әкренләп шушы юнәлешкә таба тартыла. Менә ниндирәк үзгәрешләр сиздегез сез соңгы вакытларда? Ислам финанслар ягына караганда, менә безнең ислам ипотекасы буенча карасак, спрос дигәндә бу продуктка артты. Теге елны менә 2021 елны biz 2020 елга чагыштырып караганда bu ipotеканы 6 тапкырга арттырдык. Бирүен. Кешеләр бу тема буенча кызыксыналар. Но әйтергә кирәк, все-таки ислам финанслары, исламские финансы бу күп кеше өчен әле билгесез бер юнәлеш булып тора. Күп кеше турыда белми. Безгә дә әле бу направлениедә бик кешеләр кирәк турыда. Кешеләргә аңлатырга кирәк нәрсә бар икән. Аннан соң кешеләргә аңлатырга кирәк, менә бу Булат хәзрәт әйтеп китте, разницасын инде. Акча бирү вакытында һәм менә башка төрле ислам продуктлары биргән вакытта аермасы нәрсәдән һәм кайсы дозволен үрчәтсәк инде, кайсы не дозволен. Шулай ук кешеләргә аңлатырга кирәк, что шундый продуктлар бар. Ул ислам ипотекасы һәм башка төрле продуктлар бездән түгел. Менә Булат хәзрәт әйтеп китте, Амаль дигән компаниялар да бар, башка төрле безнең коллегалар да бар. Бу направлениедә эшләр. Иншалла киләчәктә теге рус әйтсәк, общими усилиями без бу теманы көчәйтеп җибәрәбез дип ышанып калам. Интерес бу продуктка бу юнәлешкә бар. Финанс чисталыгы дигән төшенчәгә дә без әле игътибар итмәдек. Солтан, менә ничек уйлыйсың? Халык шулай әле белеп бетермиме менә моның нәрсә икәнен? Гомумән аңлатма биреп китсәң инде, финанс чисталык нәрсә дигәнне аңлата ул. Менә кафелар турында сөйләштек, әйбәт, менә бездә төбәтәй. Булат хәзрәт бит ачык әйтте. Демәк, берәр кафе кредитка акча алып, кафені ачса, хәләл ит белән, анда хәләл ризыклар белән кешеләрне ашытабыз дип, ул барыбер кафенең ризыклары хәләл булмаячак. Шуңа күрә монда да шулай ук эшмәкәрлектә без инвестициялар эзләгәндә кафега без чиста акча эзләргә тиеш. Һәм инде шушы инвестицияларны кулланып, һәм ризыгы да хәләл булып, һәм мугамәлә дә хәләл булып, халык белән сатучының сатып алышы белән шул вакытта гына ул кафенең эше һәм шушы ризыклар һәм шу эшмәкәрләрнең эше ул хәләл була. Шуңа күрә финансның чиста булуы бик мөһим. Шулай ит турында әйтте бит Булат хәзрәт, дөрес бик мисал. Безнең поставщик димәк бер кайын анда сыерларны урлап алып, суеп безгә ит китерсә, ул итнең хәләллеге инде сертификаты теге кагаз гына булып кала. Шуңа күрә акча ягыннан да бик каты уйларга кирәк, каян ул акча керә. Син, димәк, берәр барда эшлисең икән, алкоголь сата торган барда эшлисең икән, ул син өйгә алып кайткан акчасының бәрәкәте нинди булыр? Нинди аның файдасы булыр? Шул сорауны бөтенебез үзебезгә сорарга тиеш, бирергә тиеш, без инде уйларга тиеш. Безнең балалар бит ул акчага біз алабыз бит ризыклар, ул акчага біз алабыз киемнәр, һәм инде үзебез әйтик, безнең тәнебез, безнең фикерләр бәйле без ашаган әйберләргә. Шуңа күрә бик дөрес сайларга кирәк. Акчаның чисталыгы бик мөһим. Монда бит сез әлбәттә сатып алучының акчаны нинди юл белән тапканын тикшерә алмыйсыз. Монда инде аның намусына эләгеп кала дигән кебегрәк. Гомумән менә сезнең инде кафе мисалында дип әйтик, килгән кешеләр алар әйткәннәре бармы? Нәкъ менә хәләл булганга гына бары тик шуның өчен генә сезгә кирдек дигән. Андый кешеләр күпме менә аерып куючылар? Мин бик кызык әйбер әйтәсем килә. Менә әле күптән элек түгел
безнең яңа HR директор килгәне, Альфинур ханым, һәм ул бик шундый кызык әйбер әйтте. Теге әйтә инде подружкалар арасында, кызлар арасында мин теге сорашам ди, менә мин түбәтәгә эшләргә килдем ди. Менә нәрсә беләсез ул компания турында. Һәм инде бик кызык шундай әйбер әйткәннәр. Син беләсеңме, без менә центрда эшләгәндә ул кафега барабыз, яктылык өчен. Ниндидер менә күңел яктылыгы, ниндидер бар ди, аңламыйбыз ди. Ну теге даже ризык аша түгел, просто менә килеп ниндидер менә кеше сизә анда, ниндидер менә воздух теге әйтәләр бит инде, һавада ниндидер җиңеллек, ниндидер күңел ачылышы бар дип әйтәләр. Шуңа күрә мин уйлыйм, ул менә ничектер Аллаһ Тәгаләдән тора. Без ниятләп эшлибез, Аллаһ Тәгаләдән теге ярдәм көтеп алга таба барырга тырышабыз, ул менә Аллаһ Тәгалә ничектер бүтән яклардан бәрәкәтен бирә, ничектер төрле яклардан бәрәкәтен китерә. Булат әфәнде, халык сизә аны. Булат әфәнде, менә хәләл дигән язуны файдаланып, инде намуссыз эшләүчеләр бармы? Алар белән ниндидер эш алып барыламы гомумән? Тикшереп, инде менә бу юнәлештә ниндирәк эшләр алып барыла? Карагыз, ул хәләл комиссиясына кагышлы нәрсә. Мин монда бер бик мөһим нәрсәне әйтәсем килә. Менә әйтелгән нәрсәгә инде Султан әйтте дә, аны әйтмичә калдыра алмыйм. Әгәр дә берәр оешма инде, берәр кафема кредит алып, хәләл ризыклар сатып алып, хәләл ризыклар теге кешеләргә тәкъдим итеп ашатса, килүчеләр аны бит каян акча алуын белми. Siz dürüst ettiniz, каян акча алганын мин белмим. Аны бүгенге көндә тикшереп тормыйлар, сертификат бирә торган оешмалар, аны тикшермиләр бүген. Кая син акчаны каян алганыңны. Алар тикшерәләр, кая син итне алганыңны, тикшерәләр, кая башка теге ризыкларыңны алганыңны тикшерәләр, акчаны каян алганыңны тикшермиләр. Шуңа ул безгә билгесез икән, без ул ризыкны теге Султан әйтте дә, мин шуңа әйтәсем килә. Без ул кафедагы булган ризык харам дип әйтә алмыйбыз. Ләкин менә карагыз, монда ике караш бар. Беренчедән менә миңа, әгәр дә миңа теге эксперт я теге сертификат сорап килсәләр, ике каралыш бар. Менә башта бар оешманың оештыручысы, кешесе, хуҗасы. Ул әйтсә, Булат, миңа бик мөһим минем булган оешмада бөтен нәрсә хәләл булуы. Ул вакытта мин тикшерәм, каян акча керүен, ничек килешүләрне төзүен, каян ризык алуын, ничек аны сатуын, бөтенесен тикшереп чыгам. Бит монда ул кешегә аның булган кәсебе хәләл булуы бик мөһим. Инде кешеләргә харам сатып, аңа хәләл берничек тә була алмый. Берәр бар, әгәр дә килеп әйтсә, Булат, миңа теге сертификат кирәк, мин эшләгән акчам хәләл булуын телим, дип әйтсә, иң беренчедән әйтәбез, син иске кешеләрне сатмыйсың инде, булды, битте, аның битерергә кирәк дип. Шуның өчен без әгәр дә хуҗалар телиләр икән хәләллеген, үзләренең бизнесының хәләллеген, ул вакытта тикшерәбез бөтенесен. Каян акча керә, ничек чыга, нәрсә сатып алуына нинди килешүләр бар. Инде икенче юнәлеш бар. Безгә килә икән берәр нинди оешма, алар әйтәләр, менә карагыз, безгә мөселманнар мөрәҗәгать итә. Ул мөселманнарга бик мөһим аларның алган продуктлары хәләл булуы. Ул вакытта нәрсәне без тикшерәбез? Ул вакытта без мөселманнар тарафында, без менә потребитель, урысча әйткәндә, потребитель ягында торабыз. Ул вакытта без менә бар бит инде теге потребительләрнең Роспотребнадзор шундый шикелле эшне алып барабыз. Без карыйбыз. Менә бу продукт, менә бу бирелә торган нәрсә, ул хәләлме, хәләл түгелме? Ул вакытта без тикшермибез, аларның теге каян акча керүен, ничек акча эшләүен, аларга ул бит хуҗаларга мөһим түгел. Финанс грамоталыкны киләчәктә ничек арттырырга, бу хакта рекламадан соң. Татарстан Яңа Гасыр телеканалында Таяну нуктасы тапшыруы, хәләл индустрия турында фикер алышуны дәвам иттерәбез. Монда аңлатылган иде, нәкъ менә ничек эшләргә, нинди юнәлешләр буенча һәм хәләл индустриясы гомумән нәрсәне аңлата дигәнне, ләкин кешеләргә белемне арттыру өстендә эшләргә кирәк бит. Менә хәзер махсус ислам икътисади үзәге булдыралармы? Менә төрле юнәлешләр буенча укыталар. Ничек уйлыйсың син, Султан? Менә шуннан да бүген белем дәрәҗәсе кешеләрдә югарымы? Нәкъ менә әлеге юнәлеш буенча монда бит бу өлкәдә эшләүчеләр генә түгел, менә ул продукцияны кулланучылар, шул ук мәсәлән инде ипотека алучылар да барысына да кагыла һәм аларга да белемле булу кирәктер. Менә бу юнәлештә инде гомумән бүген система көйләнгәнме синеңчә?
Benim fikrim boyunca mında әле бик күп эшләргә эшләргә безгә бөтен белемне хуплап, дөрес җыеп, дөрес халыкка җиткерергә бу бик кыен әйбер. Чөнки без бик еш менә белем бит ул теге төрле телләрдә язылган, араб телендә дә бар. Без ислам икътисады турында сөйләшкәндә, я хәлал бизнес оештыру турында сөйләшкәндә төрле телләрдә язылган һәм ул әйтегендә менә безнең фән белән шөгыльләнә безнең дусларыбыз, менә хәзрәтләребез, алар барыбер теге үзләренең дөньяларында яшиләр һәм үзләренең телләрендә сөйләшәләр. Халыкка килгәндә менә халык килә кафега булсын монда, Акбарска ипотека артыннан киләм, аларга гади аңлашу кирәк, гади белем кирәк. Һәм менә шушында безгә эшләргә кирәк. Без шушы кыен терминнардан ничек булса да гади, файдалы терминологиягә күчергә тиешбез. Менә хәлал, димәк, bir яктан хәлал продукт, икенче яктан полезный продукт дигән әйбәт сыйфатлы продукт. Аннарсын хәлал акча, чиста акча дип әйтә алабыз. Менә шушы күчү кирәк маркетинг ягыннан. Без инде бергәләшеп, менә кем шушы хәлал индустриядә эшли, ул финанс ягыннан булсынмы, общепит тик менә шу кафелар, ризык ягыннан булсынмы, фабрикалар ягыннан булсынмы, банклар ягыннан булсынмы, без бергәләшеп, әкрен генә маркетингны образованиягә күчергә тиеш. Димәк, гади тел белән аңлатырга халыкка. Ул кирәктер. Марат әфәнде, без әгәр дә инде чагыштырсак, монда башка ил мисаллары белән инде башка төбәкләр белән дип әйтик, бездә ниндирәк шартлар тудырылган менә бу өлкәдә эшләү өчен. Гомумән кыенлыклар да, һәм монда инде киресенчә өстенлекле яклары да безнең. Без бит инде барыбер Татарстанда ул яктан инде мөмкинлекләр күбрәк дип әйтәбез. Чынлыкта да шулаймы бу? Başka bizning prezidentimiz da hukumatimiz da bu направлениеда bir aktiv işli. Bizning Qozonda o'zingiz bilasiz yil sayin Qozon Summit degan zo'r meropриятие o'zanda chet illardan kishilar keladilar. Mana oldi aytib ketilgan problemalar bo'yicha da biz o'zimizning hukumatimizga обращаться etamiz endi. Потому что aytib ketdilar endi oldi da men de quvvatlab aytib ketam. İslam finanslar yagında ko'plab problemlar hali bor. O законодательный проблемалар да бар, налоговый яктан да azraq ishlarga mumkinlik bor hali bizning. Шуңа күрә бу направлениедә эшләргә безгә республикада более-менее җиңел башка төбәкләргә чагыштырып караганда. Инде гомумән алганда ислам финанслары бүгенге көндә әкренләп үз юлы белән развиваться итеп киләләр. Ул инде тиз генә булган процесс түгел. Үзегез беләсез, менә монда обычный ипотекаларны чагыштырып карасак, инде банковский услуг белән чагыштырып карасак, ул банковский услуга безнең илдә инде 20-30 ел историясе бар. Кеше яшәп бетерсә икән ипотеканы да белә, башка төрләрсен дә белә. Ислам ипотекасы һәм ислам продуктлары турында күп кеше белми әле. Шуңа күрә әкренләп без эшләсәк, киләчәктә иншалла бу якта да без алда булырбыз дип ышанып калам. Булат әфәнде, менә дөнья күләмендә кемнәрнең мисалын алырга була безгә? Барыбер инде кайбер илләр алгарак киткән була, инде күптән бу эшне башкарган була. Менә мисалларны кемнәрдән алырга һәм безнең менә шушы шартларда дип әйтик, әлеге икътисадны үстерү өчен, инде ислам икътисадын алга җибәрү өчен кемнәрнең мисалы үрнәк булып торырга мөмкин? Бу бер авыррак мәсьәлә сорау. Чөнки менә бөтенләй İslam iqtisadını kullanan illerge kararsak, o Sudan şekilli il. Sudan'da bütüney ekonomik bankovski sistemi diye etkende, bank sistemasi bütüney İslamski sisteme aylandı. İlgari ol alay tugiliydi. İlgari Sudan Южный bilen tege, Severny şolay bitindi tege. Künyağı Sudan'ydı. Ha bulundular. Künyağı indi ol Hristiyanlarga kalgaç, dünyada indi Müslümanlar. Hazır anda İslam bank sistemasi bütüney birgina bulup kaldı. Hem de bütün iktisad İslam yolunda var. Lakin biz alarga qaraganda tege bilasizmi? Misal dip alarning bit alga barulары nişiktir развитиега караганда тege экономический развитие караганда ул бит үрнәк булып тора алмаянды ил хәзер менә бүгенге көндә. Шуңа Европа илләренә караганда менә Британияда унга якын ислам банклары бар.
Britaniya qurqып tırmı İslamski banking degan sözden tegi. Bizde kızganışka karşı Tatarstanda gına İslamski banking, İslamski finansı degende kişiler korkmay. Amna Moskvada ilgariden tegi ko'p qatnashirga to'g'ri keldi, anda o'qitirga da to'g'ri keldi. Islamskiy finansiy degan kursni o'qitasan yoki biror narsa siylaysan, islamskiy finansiy deganda islom terrorizm bilan nechikdir baylik turganlari, qo'rqat turganlari. Hozir mana akringina nidir tegi mana Sberbankda shunday yo'nalish bo'lg'ash akringina taniy boshladılar. Tataristonda u yoqdan jengilroq indi. Shuning uchun mana Britaniyada 10 bankka yaqin banklar bor. Alarda bu гадәти күренеш буларак кабул ителгән. Америкада җиңелрәк. Аларда бу гадәти күренеш буларак кабул ителгәндер. Ә менә киләчәктә, әгәр дә фаразласак, Султан, ничек уйлыйсың? Хәзер без күбрәк яшьләр дә инде заманча ниндидер теге юнәлеш буенча эшләүчеләр, алга китүчеләр, шулай ук дингә, ничектер шәригатькә тартыла башлады дип әйтсәк, менә бу индустрияның, хәләл индустрияның, ислам индустриясының киләчәген син ничегрәк күрәсең? Иң беренчедән инде ул бөтен статистика буенча күренә, ислам менә хәләл продуктлар, ислам продуктлары алар бик тиз оборот җыялар. Мин әйткән сүз түгел, ул факт, ул статистика, ул бөтен экономик статьяларында карагыз, финанс статьяларында карагыз, шулай языла. Һәм инде мусульманнарның саны бик зур арта. Монда инде нәрсә әйтик, ул бит Аллаһ Тәгаләнең билгеләгән әйбере. Теге халык ислам дине ул әйтик урысча әйткәндә истина. Шуңа күрә барыбер кеше кайсы бер кеше анарда файда күреп килеп керә ул продуктларга, ул сервисларга, кайсы кеше ышанып шарт буларак анда килә, барыбер ул шундый зур тенденция диек. Һәм без аны елдан елга күрәбез. Монда инде бездән мусульманнардан тора. Ничек ул үсер? Biz аны дөрес ният белән эшләсәк, һәм эшне менә хәлал эшләүдә ике ягы бар. Бер яктан ихласлык, икенче яктан ихсанлык. Ихлас дигәндә ул менә күңелнең нияте һәм теләк менә эшне ничек син аны телисең булдырырга, Аллаһ Тәгалә сине күргән кебек һәм син аны күргән кебек эшлисең. Ихсан дигәндә ул син менә татарларда бар бит шундый әйтәбез без, эшне җиренә җиткереп эшләргә. Менә эшне җиренә җиткереп эшләргә тырышсаң, нинди синең бизнес булсынмы, нинди синең продукт булсынмы, син клиентны тыңласаң һәм шулай эшеңне алып барсаң, ул алга таба барачак. Һәм без гомумән бөтенебез бергә мусульманнар шулай эшләсәк, бер-беребездән өйрәнеп, кешеләр тоташтырганда барыбер күрәләр, бу продуктлар, бу сервислар әйбәтрәк, сыйфаты яхшырак, качество ягыннан яхшырак дип, барыбер алар әкрен генә шунда тарталар. Шуңа күрә без динебезне дөрес өйрәнеп, бөтен каноннарын дөрес кулланып, гомеребезгә кертсәк, чөнки безнең динебез ул гыйбадәт кенә түгел, безнең гыйбадәт ул безнең гомеребез. Без аны дөрес куллансак, менә Стив Джобсның iPhone ничек популяр булган, безнең дә мусульманнарның продуктлары шулай популяр булыр дип уйлыйм иншалла. Шулай булсын да, Марат әфәнде, кыскача гына әйтсәк, менә шуннан да хәләл акча, хәләл индустрия белән эшләүчеләр артырмы киләчәктә, сезнең фикерегез? Артыр дип уйлыйм. Хәбибтең кешесенә бара, инде да бу проблема белән Көшкән кысым кешеләр бик күп кичектә бу юнәлеш артыр, зурайыр дип ышанып калам. Султан, хәләл экспорт турында сөйләшсәк, менә Татарстаннан читкә чыгамы безнең хәләл продукция? Чыга, Аллага шөкер. Мин без менә үзебез әле пока татар ризыкларын экспортка чыгара алмадык, ләкин аның турында уйлыйбыз, эшлибез. Ләкин минем белем буенча тавык, хәләл тавык экспортка чыккан, һәм кайсы бер итләр, казылыклар экспортка чыккан. Шуңа күрә бу бик зур мәсьәлә, чөнки мин Сауд Арабстанда эшләдем, беләм. Анда күбесенчә ит Мексикалардан, Бразилиялардан килә, һәм бит инде без беләбез, бу илләр ислам илләре түгел. Татарстан буларак инде барыбер без теге хәләл иттә яхшы эшлибез дип уйлыйм, һәм инде шуңа күрә безгә моның өстендә эшләргә кирәк. Алга таба нарса мин уйлыйм, без шушы ислам илләрен теге әйбәт сыйфатлы хәләл ит белән һәм ит кенә түгел, бүтән продуктлар белән дә ризыкландырырбыз дип уйлыйм иншалла. Нәтиҗә ясап әйтсәк, менә бүгенге тапшыруга да, бүгенге фикерләргә дә Булат әфәнде, хәләл икътисадның бүгенге тормыштагы әһәмиятен билгеләүдә сезнеңчә нәрсә таяну нуктасы булып тора? Сез финансовый грамота дип әйттегез дә, безнең мусульманнарның шул гыйлем истәү таяну нуктасы булып тора. Әгәр дә мусульманнар икътисадның ничек гыйбадәтнең әһәмиятен беләләр, аңлыйлар,
Алар бит намаз дигән нәрсәне менә мусульман кешесе теге дингә кайткач иң беренче намазны өйрәнә. Бу Аллаһ Тәгаләгә карата безнең муамәләбез. Biz nişik nesəşlərə tiyişimiz. Allah Teala qarata bizim bulğan haqqımız, anı biz nişik ütüyüz. Biz anı nişik iyrənə biz şulay yox. Əgər də biz kişilərə qarata bulğan müamiləndə əhəmiyyətini anlay başlasaq, o vaxtda bu İslam iqtisadı alğa bara başlayır Allah birsə. Şunun üçün mənə şul finansiv qramitə digən nəsəni, bilim digən nəsəni arttırırğa kerak. Həm də mənə şunu ul bizni üstümüzdədir üstünə etkəndə. Mənə bizning həzrətlər üstlərində, oxutuşular üstlərində ul bizni üstümüzdə. Biz şunu arttırıb barsaq, bu Allah birsə İslam iqtisadı alğa baracaq. Табыш алу турында, бәлки күпмедер кеше бит инде табыш алу турында да менә бу икенче планга күчәме әлеге юнәлештә сезнеңчә? Yok, alар ikisi de birge bolsa da bola. Çünkü Allah Teala Hac turusunda söyləyəndə siz hac əməllərini ötəgəş barıb özünüzə nəsədir tapıb alu rizq izləvinizni Allah Teala tıymi deyib aytdı. Şunun üçün ol ikisi de birge baralar. Бик зур рәхмәт сезгә барыгызга да безнең тапшыруда катнашканыгыз өчен. Чыннан да ышанып калабыз, алга таба әле юнәлеш үсеп, чыннан да инде киң кулач алыр дип. Рәхмәт, сау булыгыз. Yani sağ olасыз. Хәләл индустрия соңгы елларда дөрестән дә зур һәм киң үсеш алды. Киләчәктә менә акча артыннан гына кумыйча, хәләл сүзен дә намуслы файдалансыннар дигән теләктә саубулашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.